Bu bit әлі дизайн, ол дұрысыңыз aytganda senin aның формасы bulurga mümkün gadi. Oversize mesela hazır ama, lakin mesela onun kızıklı tukama, yaki tüz bilen oynarga mümkün, ama faktör bilen oynarga mümkün. Anda mesela senin bir neçe faktörü, mesela eko koja bilen kullanasın diye mesela velvet, mesela. Yaray. Big zor rahmat sizga Elvina. Dostlar, dizayn turunda olga tabaş biləşirmiz. Әйдәгез тапшыруны башлап җибәрик. Eğer sizde konkurensiya hissi yok iken, siz bir şılmıysız. Balakaylarım! Sıyırnığına tügül, elimin kece de sava bilem. En birinci Slovazaki işte işlep algan akşağa, min eneyime şubu satıp aldım. Min sizge zor, kuvveti bulaklar alıp geldim. Ул ничектер башкалардан аерылып тора, тормышта да, сәхнәдә дә. Шуңа күрә бүгенге калеп тә үзгә булыр дип уйлыйм. Эльвина, хуш килдең. İstemsiz. Эльвина җырчы. Аның һәр җыры сайланган, һәр образы уйланган. Үз эшенә бик таләпчән. Дөресен әйткәндә, Эльвинаның һөнәрләре күп. Үзе визажист та, коуч та, кием конструкторы белеме дә алган. Балалар өчен киемнәр уйлап чыгара. Үз бренды бар. Эльвина, яшьләр бик рухланып, дулкынланып килделәр сиңа сораулар бирергә дип. Менә Камил көтеп утыра, качан миңа сүз бирәсез дип, Камил сез сиңа. Музыка дөньясын сез баян классынан башлагансыз. Ни өчен баян? Баянга гадәттә малайлар языла. Беренчедән, минем дәватием ул баянчы гармунчы. Ул хәтта теге уйнагыз гармоннарга килеп йөргән дип. Ел сайын бу елда килде әле. Менә 2020-дә. Уйнагыз гармоннарга килә. Гармоннар бездә инде ул бездә күп. Яңа гармоннарда искеләреннән яңа гармон җыйды дип хәтерлим. Шуңа күрә бу инструмент инде минем теге туганнан бирлек кылакта диясем килә. Беренчедән шул. Ничек булды бу хәл? Миңа 6 яшь чагым, минем 6 яшьлек чагым, урамда уйнап йөргәндә, карым күрше кызы кайдар китеп бара. Мин әйтәм, кая барасың? Менә музыка мәктәбенә язылырга барам. Әйдә, мин дә синең белән барам. Шулай итеп, мин аңа ияреп, музыка мәктәбенә барып җиттем. Миннән сорыйлар инде, менә нинди инструментка. Әлбәттә, минем инде баян. Чөнки беренчедән мин тулай торакта үстем, 10 квадрат метрда. Анда фортепиано куярга урын юк. Баян бит инде ул ничектер, бездә шулай инде җыеп, теге шкаф өстенә куялар инде баянны. Шуңа күрә баянга гына урын булгач, мин шулай итеп баянга укырга кирип киттем. Дөресен әйткәндә, минем шундый фортепиано уйныйсым килде. Ләкин урын булмады беренчедән, икенчедән мөмкинчелек булмады. Мөмкинлек булмады теге акчалата дип әйтәсем килә, инструмент алырга. Шуңа күрә мин теге мәктәптә кайвакыт калып, милмән укытучы булгач, аның теге вакытта бит инде ключница бар бит инде, кабинетлардан ачкыча эленеп тора. Аңа бирәләр иде шушы музыка классыннан кабинетның ачкычын. Шулай итеп мин фортепианда уйныйдым. Үзең генә барып йөрмә? Әйе, үзем генә. Дәресләрдә кич белән инде бу. Алай да бит инде һәр вакыт улай килеп уйнап йөреп булмый. Чөнки башка теге дәресләр хәзерлисе бар бит инде. Шуңа күрә ничектер менә шулай баян, дөресен әйтсәм, музыка мәктәбен бетергәннән бирле минем баянны кулга да алып караганым юк дисәм, дөрес түгел, алып караган бар, ләкин менә уйнаган юк. Менә уйный алыр идеңме син хәзер? Менә бер номер шулай эшләсәң, баян белән чыгып җырласаң кызык булыр. Беләсең, минем шуны хыялым бар. Әлбәттә, беренчедән аның өчен менә шу маникюрларны бетергә кирәк хәзер, бит. Аннан соң шундый номер ясыйсым килә. Бу миңа калса авыр булыр инде хәзер. Ләкин тырышсаң, барыбер теге куллар бит инде барыбер хәтерле бармаклар. Әмма һәм берәр җырны өйрәнергә мәсәлән. Әйе. Һәм шул бик җылы булыр иде шундый. Халык шулай, шундый халык ярата бит инде баян безнең. Рәхмәт Эльвина, Айзилә.
Җырчы булуыгыз бу балачак хыялыгызмы? Һәм үзегезнең җырчы булачагыгызны кайчан аңладыгыз? Мин җырлап туганмындыр дип уйлыйм мин. Гомумән әйтәр, менә теге әгәр елый торган бала туа икән гаиләдә, о теге тавышы шундый каты булгач, о җырчы була бу диләр. Ә мин киресенчә, мин шуның кадәр теге менә сабыр бала, бер тавыш чыкмый торган, менә шундый бала, тыйнак кына. Ләкин менә мин үземне хәтерләгәннән бирле мин җырлыйм. Бу инде гел Девати белән Девани янына кайтып, гел шунда үстем мин. Гомумән балалар бакчасында да йөргә яратмадым. Чөнки миңа Девати белән Девани янында рәхәт, алар мине җырлаталар, битәләр. Аннан балалар бакчасы дигәч искә килеп төште. Ни өчен яратмыйдым? Мин балалар бакчасында рус группасына йөрдем. Ә менә татар группасында Клара апа дигән тәрбияче бар иде һәм Клара апа менә көн аралаштыра инде мине шакыртып үз группасына җырлата иде. Нишуң ошым килә иде. Аның группасында да бар бит инде балалар. Мине башка группадан шакыртып гел җырлата иде. Сима тоже җырлаган соң Белмим. Менә шул истә калганда шул Клара апа. Шунда яратмыйды менә ошым килә. Менә мин хәзер аңлыйм, теге личный граница дип әйтәләр бит. Менә шул булган микән ул. Аннан соң инде мин бик миңа бер 3 яшь булды микән. Гүзәл Маликова, ул инде Буса Маликовның әнисе. Аның ансамбле бар иде. Мин аның ансамбленә йөрдем. Хәтта ул ансамбленә киткәч, миндә әлеге көнгә кадәр анда йөргән костюм, татар халык костюмы миндә саклана. Шуңа күрә менә бу җырлау ул минем өчен менә һава кебек. Мин җырсыз, гомумән үземнең тормышымны беренчектә күз алдына китерә алмыйм. Яратып яшәргә килгәнде. Яшәве чыганда бик рәхәт. Яратып яшендә яшнәсә. Өметле булыр ул киләчәк. Вакыт дава диләр. Минем җанны вакыт давалар. Төзәлерләр әрнәмәсләр әле. Син ясаган саксыз яралар. Әнием минем Спас районынан, Булгар инде бу. Әтием Орша. Минем ике якта да, Деватиде, Деваниде бик моңлы. Алар ике якта да бик матур җырлыйлар. Деватиләр дә, икесе дә, Деваниләр дә. Шундый менә әти ягындагы Девани, Оршадагы Девани, аның тавышы беләсезме менә мин аны дөресен әйткәндә җырлаганын тормышымда бер генә ишеттем. Ул җырламый. Деванинең тавышы ул шишмә кебек андагы татар моңы, андагы мелизматика. Мин әйтеп Девани ник җырлап, шуннан бирле ишеткәнем юк. Ә менә Деватинең тавышы шундый яңгырап тора торган иде. Мәрхүм Девати инде Аршадагы Девати хәзер безнең арадан китеп барды инде. Аның тавышы яңгырап тора торган. Әни ягында менә Девати баянда уйнап җырлый иде. Девани ул күбрәк җырларга түгел, ул күбрәк бии торган иде. Җырлый иде ул бары тик чистушкалар гына. Такмаклар. Ул миңа никадәр такмаклар өйрәтте инде. Кирәкмәгәнен дә өйрәтте. Ну, алай да менә минем әйтәсем килә. Бу шулай менә ике яктан да килеп кергән идер талант инде. Әйе. Әбиләр дигәннән менә бу мәхфүрә әби каян килеп чыкты ул Эльвина. Мин дә сорыйм инде, бөтен кеше сорый диде. Социаль челтәрендә Эльвинаның карыйм, андан ниндидер видео төшергәннәр, әби йөри. Мин уйлыйм инде Эльвина кемнедер төшергән дип. Ниндидер кеше әби булып киенгән. Ал Эльвина үзе булып чыкты. Доктор,
Rabiqa sen kofe gerek. Men maga ko'ra bular, maga ko'ra. Nega Rabiqa qada kofiya qayda qilib? Rabiqa qada. Kapushina ma Rabiqa. Kapushina ma sen Rabiqa. Aytinde Rabiqa. Kapushina ma. Rab. Rabiqa da men gider Rabiqa. Средний мы Rabiqa. Средний ма? Средний. Rab. Сейчас бала қазір карточкам даю алудым білет. Қойдан келіп шықты, ненде идея, қоя нешік туды ол әби? Дұрысыңыз айтканда, бұл менің үшін де шундай ошыш өзімде. Мен бит инде Салават Закиевич, Салават Фатхудиновның факультетін бітірдім. Тамамладым. Бұл театраль институт Қазан Дәулет һәм мәдәният университетында орнашқан. Әлбәттә, инде оқығанда түрлі рольләр бирәләр. Һәм миңа һәр вакыт шундый әби түгел, менә Баб-Яга, менә шундый тискәре, убырлы карчык роль, менә шундый рольләр бирәләр миңа. Чөнки һәр вакыт мине укытучы теләде, менә теге Характерный итеп. Менә бу матур рольдән чыгарга. Из зоны комфорта дип әйтәбез. Шундый матур кыз образынан чыгарга. Матур кыз образынан чыгарга һәм һәр вакыт шундый тискәре рольләр бирәләр. Ну, ул бит инде студент вакытында барыбер теге ничек әйтим, аңлап бетерәсең дип түгел, аңлыйсың син аны, ләкин менә шулай эшкә кереп барыбер кереп хисләнеп уйнамыйсың. Сиңа билге алырга кирәк, сиңа тиз-тиз эшләргә кирәк бу эшне. Шулай бит инде ул. Ә менә хәзер 30-дан соң дип әйтик. Мин үзем теләп киттем актерлык усталыгы буенча курска. Бу индивидуаль курсларга Марсель Махмутов алып бараны. Һәм ул менә беренче дәрескә килүгә ул миңа шундый иеше бирде. Димәк, миңа әби роленә, менә шундый 90 яшьлек әби роленә кереп, бу инде тышкы кыяфәт белән дә, эчке образ белән дә урамга чыгып, мин шундый образда булырга тиеш. Миңа кеше ышанып, мине юлдан чыгарга тиеш. Юл аркылы чыгарга тиеш. Аның теге шундый күнегү инде. Башта дөресен әйткәндә мин югалып калдым. Ничек эшләмим мин моны бу бит инде хәзер. Хәзер кием табырга кирәк, бизәнергә кирәк, шыгырга кирәк, кемдер төшереп торырга тиеш. Без бит инде психология яктан бик күп анда андый моментлар. Һәм аннан соң мин үз-үзем белән утырып сөйләштем. Эльвина, сен ни өчен килдең курсларга? Сен бит килдең, менә психологик яктан да чыгарга, менә шушы комфорт роленнән. Һәм үзеңне сынарга, сынап карарга. Ну, әгәр дә синең булып чыкмаса, ну, син нәрсә була синең белән? Бер нәрсә булмый. Сиңа бер кеше дә билге дә куймый. Аннан соң инде, ну, булып чыкмаса, тагын эшләп карарсың. Шулай итеп үзем белән сөйләшеп, икенче көнне грим ясап, әнидән киемнәр таптырып, итатамнан әни инде миңа бер сумка кием җибәргән. Киеп чыгып, менә шушы рольне башкарырга дип чыгып киттем. Ә инде юлны чыкканнан соң мин әйтәм, минем инде апам төшереп бирде кырыдан гына. Мин әйтәм, киттек менә Казан үзәгенә, торговый центр дибез инде. Әйдә, шунда кирәк әле мин әйтәм, төшерик әле бер ике. Шулай, шундый кыяфәт белән керәсеңме ди. Керәм. Мин бармыйдым, танымыйлар. Шулай итеп кирдек. Бунда бер нидә дубльләр булмады. Менә мин эшли бардым, ул төшерә барды. Мин шундый рәхәтләнеп, беләсезме, мин шундый үземә рәхәт таптым. Теге бөтен ниләр китте монда торган юзаклар. Шундый бар күңелем белән. Мин дөресен әйткәндә бу әбидән шундый үзем яраттым. Һәм хәзер кая барма, барысы да шушы әбине сөрле. Ничек бу рольгә керә алдың? Ничек шуны эшли алдың? Дип мин әйтәм, 15 ел җырлап йөрим. Бер тапкыр килеп хәлемне сораганыгыз юк. Хәзер барыгыз да әби турында сорыйлар. Хәзер кайбер композиторлар әйдә сиңа җыр язык дип килә башлады. Әйдә моны эшлик дип килә башлады. Менә шушы әби роле димәк, халыкның күңеленә ничектер менә ничек дип әйтәбез бит әле русча әйткәндә инде ул своя диләр инде. Үз кеше инде. Ничектер якын ничектер булды шушы образ. Шуңа күрә менә әби роле аркылы мине дә белделәр әле диясем килә. Эльвина, хәзер алайса син инде
андай актерлік курслары өткенсің, һәм үтәсің дә икән. Һәм мин комментарийларда күрдем, башка образларда тудырыр идем дигәнеңне, һәм безнең калиптә һәрвакыт биремнәр була. Һәм без сиңа дип махсус бирем әзерләдек. Шул образны сиңа башкарырга туры киләчәк хәзер. Кыска гына ит. Базарда бик каты мактап мандарин сатучы абзый. Siz, конечно, meni şunday big ne aktör gibi misiniz indi belki bilmiyorum. Tak. Bozorda mandarin sotuvchi obi. Бик каты мактап мандариннарын. Без алырга итеп. Девушка, ой, какие вкусные мандарины, покупай мандарины, вкусные мандарины. Давай, покупай, посмотри, всего 50 рублей. Давай, бери, таких больше не будет. Сегодня сочные, сегодня только привезли. Мәғфүрә әби самовар янында рәхәтләнеп шәй ішә. Şeker Şimdi bile. rahatlanıp o kadar. Rahatlanıp çay degende. Şekerni kaba tişli bulaya Ay, hazır Məğfurə bin mütəriskə çürək kirək. Eminim əbi var idi. Məğfurə isimli, tuğan əbi deyib ədigində. Lakin oynağanda min Nəzixə əbini kübrək istə tutub, ol arşada benim şunday prababuşka deyib insanı. Əbiyim var idi, mərhum. Onun ismi Nəzixə. Kübisi qarağaç, əli bizi oldu kişilər işratqan beni kazan şunda targovi centrda indi. Nəzixə əbiyin kübük deyib sürüyle yazalar indi mənə sosial şirkətlərdə. İsmi anıqı tügünlük, ismin anıqın olmadın deyilər. No, əzirək indi Nəzixə əbiyin deyilən oynab olmuyor. Barbar özümün yox momentlarında kırıqdım bitindim. Tak, hazır, Məğfurə əbi. Dərsini etkəndə Məğfurə əbi deyəş. Şunda o roluna oynarga avır. Çünkü tişim bilen tişliyim ağzımda işten. Şistik tişle bitirdim beni. Milletim. Hazır. Balakaylarım yaşakta Bezdemle şuşu şekergine bulatırgan idi balakaylarım Mineytem hazır mineytem Pişinilarda bir kup satılan Vaflilarda satılan Namanın kadar demli şey Şeker bilengine balakaylarım Şın kulden bizden birini şulaytıp oynayan için rahmet sana. Oy rahmet. Ayda tağım, ayda da sen olsun. Kim ola? Kış babay balalar yanına gelip kire. Ay balalar Ey sizni bir yıl görmedim balalar Şundi matur bulab oturasız Ey de güzeli özünüzün matur jırlarınızı ko'rsatınız Büyülerinizni ko'rsatınız Men sizga zo'r ko'p etib bo'laklar olib keldim Hoş geldin babay. Rahmet. Model podyumda. Mine model degəş podiumda dərsini etkində 10-cu sınıfda oxuyanda men yurdim moda tügərəginə. Həm biz anda çıxışlar da yasadıq o vaxtda. Men əli də kullanam. Mine anda bizi bizənirgə də öyrətdilər, kiyim soylarga öyrətdilər. Lakin model Mənə көп kişi aytaniq, sen mənə model boyunca gitmedin deyirlər. Çünki boyum jetmədi. Şulay mı? Benim boyum 170. Aynı şekilde Anda 173 minimum, no 175'ten başlanırğa tiyəş. Şuna görə bu jetməgəş, men indi mənə jırşı болып yerim indi. Mənə model şıqqanda, biz şulayaraq işləydik. Başta шығасың, basasың, ең ayaqını xırığa bastırıb indim. Şanladı. 3 santimetre jitmeni beytip bulmayım da. Rahmet edin. Barda jitken. Rahmet. Hazır söz İlyas'a.
Bittimi obrazlarınız? Bitti әлеге. Oy rahmet. Тамашачылардан келген сұраулар да бар еді, Ояз. Әйдә бірсін генә әйтсә. Хәзер иң кызыгын сөйләп булам. Менә Илвинаның сыйыр сауганы бармы икән дигән. Әлбәттә. Әлбәттә. Мин Казан кызы. Һәр вакыт авылда бит инде. Шуңа күрә миннән сорыйлар, син кайсы якныкы дип сорыйлар. Татарча сөйләшкәч, мен Казанныкы, ничек Казан кызы шулай татарча сөйләшә дип аптырыйлар инде. Авылда бит инде һәр вакыт. Җәй авылда бездә хайван, кош-корт бик күп. Һәм дәванине, мәрхүм инде Хәдәвани, аны җәй көне санаторийга җибәрә идек. Һәм дәвани киткәч, дәвати үзе генә кала. Әле апам килә иде. Ул күрше авылда яши иде. Мин инде шәһәрдән кайтам. Ул Алиса исемле инде. Ул Алиса гел иҗештыра торган иде инде. Ашыга пешерә белми, сыйыр сава белми, күбрәк иҗештыра, шундый аккуратист инде. Һәм иртә белән мин сыйырын саумый идем, иртә белән туган апа кирип сава иде сыйырны. Кич белән бер сыйырны туган апа сава, берсе мин савам. Ике сыйыр. Әле ул сыйырны, ул сыйыр кайта, кайтмый әле ул сыйыр. Әле каша. Аны табып алып кайтырга кирәк баштан. Сыйыр савыр алдыннан. Һәм шулай сыйыр савай дәваны өйрәттем. Һәм ашырга пешерә идем гел иртә белән, обедта һәм кич белән. Бу бит инде без мәктәп миңа ничә, менә шул минем бала кебек 11-12 яшьләр. Алиса гел әйтә, пожалуйста, зинһар Илвина, син ашырга пешер инде. Син шушы әйберне пешер. Үзем бибиләрендә карыйм. Үзем савытларында җуам, пожалуйста, менә аның өчен шундый авыр иде ашырга пешерү. Сыйыр савыгына түгел, әле мин сыйырны гына түгел, әле мин кәҗә дә сава беләм. Кәҗә ничек савырга икән беләсезме? Арттан. Чөнки ансын иде минем әбидә, менә арча әбисендә ул кәҗә асрый иде. Ул инде ул кәҗәне иртә белән барып арканлыйбыз күл янына. Кич белән алып кайтабыз. Ул кәҗә шаптырта. Шулай итеп кәҗә савырга да өйрәндем мин. Шуңа күрә шәһәр кызы булуына карамастан андый әйберләрне Аллага шөкер дәваним өйрәтте. Һәм син ничектер батыр итеп эшлисең, бөтен әйберне ничектер курыкмыйча тотынасың, менә эшкә, аннан соң аны әйбәтләп эшлисең, сөйләшүеңдә хәтта шундый. Һәм син бик иртә эшли башлагансың дип укыдым мин. Ничә яшьтән син? Һәм мин өчен шулай үзең теләп шулай чыктың. Беренчедән беләсеңме нәрсә? Бу мин әйтмәсем, моны курку хисе юк миндәдер. Миндә кызыксыну хисе күп. Шуңа күрә минем профессияларым да күп. Мигел укуда, шуңа күрә кызыксыну хисе булгач, миңа бөтен әйбердә кызык, шундый барысына беләсе килә, сыйыр да савып карыйсы килә, мосын пешереп тә карыйсы килә. Иртә эшли башладым. Иң беренче акчалар дип әйтгәндә, бу миңа шул 10-11 яшь булгандыр. Безнең шундый бай дуслар бар инде. Ул вакытта инде без тулай торакта яшибез. Алар инде үз квартираларын бизнес өлкәсендә. Бу инде Рафаэля белән Нурсия апа. Ул вакытта чыкты караоке. Siz bilmisiz de dirəyanı, hatta. O karaoke centerlar, muzikal centerlar. Hem teki diskini koyarız, 3000 jır. Hem de şunda jırlayım, hem Rafael abi 1000 okşa bireydi bana. Teki bana kubetli jırlar jırlayım, mindi jırlar. Şimdi konsert bireyim, yok şay oturganda. Bu indi şunda birinci okşalar dip aytik. Indi 11. klasta okuğanda, men indi ofitsial ravishda restoranga ishga o'rnashdim. Мен эшлидем көн сайын, дүшәмбе минем ял көне иде. Кич белән сәгать 7-гә эшкә барып, 11-гә кадәр эшлим. Инде теге банкетлар вакытында, анда инде соңга да каласың бит инде. Әле ул кайтып җиткәнче, ул хәзер такси бар. У вакытта такси юк, анда шакырта торган. Басып торасың, остановкада соңгы автобусны көтеп, куркып. Менә искә төшерәм, ничек куркмай, әтиләр куркканнардыр инде, нәрсә эшләсеннәр инде. Шулай итеп мин эшләп йөрдем. Әле ул вакытта мин бит мәктәпне 6 медальгә бетердем. Ул вакытта укырга өлгерергә кирәк бит әле. Чөнки соңгы елым 6 медальгә мәктәпне тәмамларга кирәк. Экзаменнар елы. Менә бу яшьлек. Менә бу яшьлек ул авырлыкта белмим мин аны хәзер искә төшерәм. Авырлыклар булгандыр инде ул. Ләкин яшьлек белән кызыксыну хисе үзеңнең акчаң, ләкин мин акчаны тотмыйдым. Минем зарплата иде 2800 мысы, 2400, 2008 шул тирә алайдым мин зарплата. Һәм барысını кайтарып бирәйдем әнигә. 500 сум алайдым мин, 500 сум инде минем банкетларда эшләгәндә.
Barasında şu koytar bireydi menige. O vakta 15 yaş mena bile. 16 yaşımda miniydi Slavat Fathidinov, Slava Zakiç, meni aldı özünün gruppasına işlerge. Eli min bitinde okura kirip yürüyüm. O şunda meni kurb aldı. Hem indi jeykine, 1 sentyabr başlanmagan. Jeykine o meni indi avgust konsertlarına, Kamal Teatrı'ndaydı bitinanın konsertları, hazırda şulay. O meni aldı jırlarga. Lakin eli sen tatarşa jırlı bilmeysen deyip, min yıl boyu onun konsertlarında İngiliz tilinde jırlap yerdim. Hem en birinci Slava Zakiç'te işlep algan akşağa min eneyime şubu satıp aldım. İkinci gonorar, ikinci boyunda gastrollarga biz çıkıp gittik. Onda indi etinimi giyindirdim. Mine şundi. Min şundi anı iske alam. Rahatlık hissi bilen. Bu üzerine kurendir şundi motivasiya bulgan benim için. Hazır mine mesela ne şula işler için min üzerime motivasyonu izlenüde gül motivasyonu. O vakitte bulmağaç. Buldurası kelgen bitinde. Birinci kursta okuganda dersini etken 16 yaşıydı. Min o vakitte işte işledim. Min Slava Zakiç'te işledim. Min işledim müzik mektebinde. Şulay ofitsial ravuşta müzik mektebinde 5 yıl min vokal dersi alıp bardım. 5 yıl davamında hem şu restoranda. İşte 16 yaşımda min işlep, okşa işlep yirdim işlay. Sahneye çıkar aldığından korku hissinden nişik kutularga birer indi lifehack şekilde bir yok mu? Ne ol indi hazır o korku hissi tugul elbette dolqınlanasın. Bu normal. Dolqınlanu hissi kirek ol. Profesyonel kişiye ol tige numya kalsa dolqınlamayın bu tige zirek psihik yoktan dürüst bulmayan kişine diyesim kilerim. Lakin dolqınlanu hissi mesela hava bilen hava alıp mesela min mesela havalam da ekranına 10'a kadar sanıp mesela havanı çıkaram. Ne şimdi günlükler işleyim. Mene onun önünde var bir tecrübe bilen onda iyi bir kile ol. Lakin mene ne seytesim kile. Ne benim kızım. Şulayık çıkışa seyibit. Mene biz bilen konkurslarga barabız. Jır boyunca konkurslarga. O benim burşılmay turgan. O repetisyasına sekine yosana. Lakin benim kebek mesela burşılıp, tek bulaytıp yürümey. Min konkurslarda katnaşkanda gül burşılaydım. Hem min ağa sıra verem, min aytam kızım, neужели sen burşılmıysan? Senin yanında konkursantlar, senin bitinde bu saperniklar demeyinde. Ağıl min ayta, kimsin sapernik? Onun ben anday konkurensi degene bir yok. Nerse aytasım ki, eğer sizde konkurensi hissi yok iken, siz burşılmıysınız. O dolqınlanı bola, lakin siz onun bilen iş ite alacaqsınız. Konkurensiya o mene şunday noşaray bir. Kimgedir oqşarga tırıшу, yeki mesela mene şunday matur шығыш жасады, мен ondan yaxşıрақ jırlarga tiyiş. Mene onday eybir o bek nıq buza. Şuna göre siz her bir artist, umuman her bir kişi o özençilikli. Her kişinin onun özünün bir kişi de kişilere birbirine ışamaganlar. Onda mesela belki onun sizin belki tembriniz başka türlüdür ama o belki bir yukarı notalar alardır. Siz mesela tüben notalar alasızdır. Her kişi özençilik. Şuna göre onu istatırga kirek. Yani siz şunday hem sizde şunday güzellik diyesi. Şınapta tapşırı başına etken bu üzge tapşırı buldu. Şınapta menimçe bek üzge tapşırı buldu. Sen nişiktir bek aşıldın. Rahmet sana şulay. Rahmet. Aşılıp silешканың için. Жыршы болуынан тыш сіз модельер. Нешік сізге бұл идея келді һәм бірінші ішігіз нендей? Benim ikinci yukarı bilimim boyunca men konstruktor hem kiyimler boyunca yani konstruktor hem injener. Dürüsün etkende bu üniversiteye men okurga kirdim. En iyi tilegi boyunca. Çünkü o vakitte indi benim kızıksunu var idi. Tügüge, karata. Ama men kastinga kelgende
продюсер үзәгендә кастинг оештырганнар иде. Миңа 17 яшь ул вакытта. Мин анда үзем теккән костюмда килдем. Кул белән, әле миндә тегү машинасы да юк иде. Менә шундый теге кызыксыну хисе булгач, әни әйтә, бар инде менә шундый технический образование кирәк, техник яктан образование, инженерный шунда образование кирәк. Бәлки шунда укырга кересең инде параллель рәвештә. Чөнки мин инде ул вакытта Славозакиштә укыйм. Аның иң беренче хыялы инде ул мине журфакка укырга кертмәкче иде. Чөнки мин шигырьләр яза идем ул вакытта. Ләкин ничектер мин барып карадым да курска 1-2 дәрескә миңа ничектер якын килмәде ул профессия. Шулай мин кирип киттем инде актерлык осталыгы буенча. Ну, әнинең сүзен тыңладым мин. Алайда укырга кирдем, 6 ел укыдым. Һәм ничектер укыдым да, шушы дипломны алып кайттым да, мин аны куя ятканым да белмим, ул дипломны алып куйдым да, менә шулай мә әли сәңа бу дип әнигә илтеп бирде мин ул дипломны. Һәм шулай күп, инде 1-5 ел узгандыр булып чыга. Һәм минем шундый кызыксыну хисе уянды үземдә. Минем рәсем ясый килә башлады. Чөнки университетта укганда мин менә ул фәнне ничектер төшереп калдырдым диясем килә. Менә эскизлар ясый торган. Һәм шулай дип мин курсларга киттем. Эскизлар ясарга, өйрәнергә. Һәм анда бар иде шундый курс, бу шундый тулайым курс, коллекция булдыру. Үзеңне коллекцияны ясап карау. Һәм шул вакытта мин әйтәм, беләсез, миңа менә хатын кызларга коллекция кызык түгел. Миңа кызык балаларга кием уйлап чыгару. Һәм шулай итеп, мин тудырдым коллекция. Бу коллекцияны тегә башладык. Бу коллекция сатылып бетте. Һәм шулай итеп менә бренд барлыкка килде әлеге көнгә кадәр бу бренд эшли. Әлеге көнгә кадәр бу бренд социаль челтәрләрдә сатыла диясем килә. Менә шулай итеп кызыксыну хисе уятты, менә шундый бренд тудырды диясе килә. Менә кызык бит ул ярар, ул беренче син менә кызыксындың, ясадың. Күп кеше теге укый, төрле һөнәр алаймы, әмма үз эшеңне башлап җибәргән. Менә шулай, аны һаман ничә ел инде синең бара. Ансы шулай хәзер. Дөресен әйткәндә, бу бит инде минем теге 2 югары белемем бар, һәм алар икесе дә күбрәк иҗатка бәйле. Миндә теге экономика ягыннан, андый белем, финанс ягыннан белем юк, шулай бит. Ләкин мин барыбер тырыштым, өйрәнергә, шулай бизнеста булган кешеләр белән сөйләшергә, төрле курсларны узырга, хәтта 1С программасын өйрәндем. Менә чөнки аны барыбер ул процессларны син аңлый белергә тиеш. Хәтта синең бухгалтерың булса да, ул бухгалтер нәрсә эшләгәнен син аңларга тиешсең бит инде. Дөресен әйткәндә җиңел булмады. Җиңел түгел хәзердә. Башта син инде үзең башта күбрәк киремне кертәсең бит инде, киремдә түгел инде теге акча түгәсең. Анысың инде әкренләп үзеңә керә башлый. Ул күбрәк һәр вакыт күбрәк кергән саен, теге бер 20 меңгә күбрәк кертсә дә, уже димәк, бу юлы мин күбрәк эшләгәнмен. Ул кызык, ул теге азарт кешен күбәйтә. Менә шундый моментлар шундый моментлар. Син үзеңнең киемнәреңә, үзеңә ясыйсың менә сәхнә киемнәренә булай киемнәр, үзеңә ясыйсың. Мин менә балалар киеме былтыр мин хатын кызларга да шулай коллекция булдырдым. Ул киемнәрне үзем дә шулай концертларда да киям, булай тормышта да киям. Һәм концертларга әлбәттә мин күбрәк киемнәрне тиктертәм. Ләкин сатып алган киемнәр дә бар. Сатып алганда, мин күбрәк теге стилист буларак эш итәм инде үзем белән. Булай теге стилистлар белән концертларга эшләгәнем булмады. Бер кайчанда гел үзем. Менә нинди киңәшне сез бирә аласыз безгә, яшь үсмерләргә? Минем сезгә киңәшем беләсезме инде? Менә сез үзегезнең стилегезне булдырырга тиешсез. Чөнки һәр теге менә бездә бар иде, мин үземне яшь үсмер чакны искә төшерәм. Мин яратмый идем кешедә булган киемне киергә. Мин һәр вакыт эзләнүдә идем, кешедә булмаган. Мин әле шундый иде. Шуңа күрә мәктәп формасында тиктертә иде ул миңа. Чөнки әйттем бит әле генә базарда бер үк әйбер. Яратмый иде ул башкада булган әйберне. Мин дә тырыша идем башка кешедә булмаган образлар тудырга үземдә. Шуңа күрә сезне һәр кеше ул индивидуаль. Һәр кеше менә
Mine bu kişi, mine bu eybirtini kiyadi, bu hazır modada deyip, işlere gerek değil. Mine siz uzunuz, kungiligiz bilen nerse tilisiz. Mine sizge nindi tüsler, o şey. Siz barber uzunuz bilen ele, siz barber izlenüde elige. Şoňa görä min tiler idim sizge uzunuz bulup kalarga. Silişik tabula ol. Bu siz nerse bilen şıgılanasız. Nerse bilen kızıksınasız. Koya kübrek yürüyüsüz kübrek. Mesela siz kübrek teatrlarga yürüge yartasım, yaki konsertlarga mı? Lakin yaki sport bilen şıgılanasız mı? Ne şundan tuval sizin obrazınız. Kübrek koran, biz aytamiz Rus tilinde onu nasmotrinniz deybiz. Şoňa görä kübrek koraga kire, hazır bir köp sosial şirketlerde stilistler ham mürajaat etip bula stilistlarga. Eger sizge özüňizge awır eken, stilistlarga mürajaat etip bula. Ol hazır şunday bik populyar professiya. Meňa kalsa men şulay. No, baribir özüňizni tiňlagyz köbrek. Elvina apа, ярыма bir sorau. Aha. Eğer sizni Евровидениега çakırsalar, tatar tilinde jir boşkarırga yarasa, siz özüňizdiň repertuarıňyzdan nindi jir soýlar idiňiz? Nindi jirni boşkarar idiňiz? Oy. No, ayda xiyalany balyk. Iň birinçi jir buldy benim ortlarymdan ýürmedigen jir. Şu jir bilen men çykdym tatar estradasyna, ham bu jir tatar estradasy için bik seyir jir idi. Şeňki ol şunda jazz, blues stilinde. Belki bilen nak bilen şu jir Евровидениега kübrek туры kiler Мен де idi. şunu uyladım mine. Bu sırada bir şul Şunki ol kübrek bilen şunda Европа, şitil jirlarına kübrek oxşaştır dip ulayım men. No, dürüstügün aytkanda, eger men Евровидениега borgalmasam, men halk jirlar idim. Eger indi tatarşa jirlayım eken, demek men indi şunday, yeki halk jir, yendir birer retro jirlar idim. Tege bizden tatar muğun көрсәтер иде мен. Күрсәтергә тырышыр идем инде. Tagын bir sorau. Siz özüňizden kızıгыз turunda söylep gitdiňiz. Rayananyň vokal boýunça okutuşçusy siz özüňizmi? Yok. Rayananyň vokal okutuşçusy men onda men okugan okutuşy. Menim okutuşum vokal boýunça Angelika Viktorovna. Hazır onda okuy menim bolam. Hem men özümniň okutuşyma bik soň keldim. Meňa bir 13 ýaş idi. Rayanada men Angelika Viktorovnaga eltdim, ona 4 ýaş idi. Birinçiden ol bik irte şug'ullana başlady. Ikinçiden okutuşym aýtdy, Rayanada vokal mümkinlikleri menikine qaraganda güçlürek, kübrek. Ham ulanga bik gaty basym ýasy. Şu any konkurslarda ýürde. Hem men dürüsten de özüm tiňlaganda da koy wagt hoş kitip tige tiňlaýym, ol indi kübrek şitil jirlaryny jirlaý. Dürüstüňi aýtkanda, lekin bizde mektepde tatar tili dersi ýok. Şulay da tatar jirlary arkaly, tatar bilen sizin tapşyryklaryňyz arkaly biz öýrenirge tyrşabys tatar tilin. Eğer okutuşu bilen naşar münasebetde bulsa nerse işlerge biz biz hazır 9-njy sınıfga barabız. Bizning attestat ul mine attestatny buza. Nerse işlerge? Birinçiden meňa kalsa başta problema nide ikenin aşyklarga kirek. Okutuşu bilen birinçikden naşar münasebet bulmay eger problema ýok eken. Ondan soň meňa kalsa okutuşy bilen söýleşirge kirek. Niçin aýtam? Mende şunday situasiýa boldy. 10-njy klasda tarih dersinden bizden başka türlü okutuşy kire başlady. Ham ol meni niçikde mene kabul etmedi. Men bitin beşli bilgilerini gana okuyayım. Kabul etmedi niçin? Birinçiden men özüm okutuşy balası, ol okutuşy balalaryny yaratmay, ýa-da niçlepdir bilmem. Hem men konkurslarda gil gatnaşaýdym, bitinde dersler kala. Dersler kalsa da men baribir derslerini işleyeyim. Barısında vaktinde tapşırığa tırışam, kontrol işlerinde indi. Ne, şunday mene lichnoy отношение deybiz indi. Men jawab, men angarşı bizning boshqa o'qituvchi edi tarix darsini ham ol öğretdi, har vaqt darsda o'qiganda
konspekt işlerge. Min gil ders mene ol tema söylегәндә her vakit konspekt rәвешендә yazıp baram. Киләм бит инде икенче дәрескә, ишен сорый. Мин гел үзем кул күтәрәм. Кул күтәрәм, җавап бирәм, ул биргән сорауларга. Білем 100% дұрыс жауап берем, чөнки әзірләнем. Махсус шушы дәрес өчен айрым әзірләнем. Юк, куймый миңа, дүртле, ты не знаешь, син белмисең, утыр. Шулык җавапны башка кеше әйтә, аңа 5 куя. Менә шундый начар мөнәсәбәт иде минем укытучы белән. Һәм мине әни укытучы булуга карамаса бер кашан якламады. Бер кашан менә сөйләшми укытучы белән барып нитми. Син үзең айрым кеше. Син үзең проблемаларны шишергә өйрәнергә тиешсең, дип әйтә иде әни. Мин укытучы янына килә идем, айрым ала идем контроль эшләр, айрым ала идем күнегүләр, һәм кеше ял иткәндә, башка балалар каникулларда ял иткәндә, мин укытучы янына килә идем, укытучылар бит каникулда эшли. Каникулда килә идем, айрым аңа бар контроль эшләрне яңадан бирә идем, тапшыра идем, шул вакытта гына ул миңа 5 куя иде. Минем нәрсә әйтәсем килә, алайда мин ул укытучы белән таптым, шишу ысулын, менә шушы проблеманың шишу ысулын таптым. Мин шуңа күрә гел әйтәм, килегез укытучылар, менә районы белән дә өйдә сөйләшкәндә, укытучы янына барырга кирәк. Бер тапкыр бар, икенче тапкыр бар. Укытучы бит ул күрә, сиңа кирәк икән. Сөйләш, нидә проблема? Әйдәгез болай эшләп карыйк, әйдәгез тегеләй эшләп карыйк. Үпкәләргә кирәкми. Барыбер аңлашырга кирәк укытучы белән. Чөнки бу бит сиңа кирәк. Шулай бит, аттестатны бит сиңа алырга. Мен аңламыйм. Менә историядән, тарихтан аңлыйм. Ә музыкадан, менә син җырлый белергә тиеш 5 алыр өчен. Ә мин җырлый алмыйм. Мин ишетмим. Слух юк синдә. Минем слух юк. Әмма мин хәзер апушка йөрим, анда безнең укытучы миңа Дәресләр бирә. Дәресләр бирә, суларга өйрәтә, җырларга өйрәтә. Хәзер яхшырак, әмма билгеләр начар. Син җырлый алмыйсың, сиңа 4 Ә минем аттестат миңа 5 кирәк. Аңлыйм мин сине. Бу четерекле проблема. Алайда сиңа бу проблеманы ничек тә шишергә кирәк. Үпкәләп түгел, ә аңлашып, башка әйдәгез алайса аю басканда ничек тә рәтле инде дип сөйләшеп, менә шулай итеп бары проблеманы шишергә кирәк. Дөресен әйткәндә, менә мин сиңа әйтим. Менә мин үзем алтын медальгә бетердем мәктәпне. Ләкин баламнан мин билгеләр, 5 билгеләре таләп итмим. Минем өчен менә, мин әни кеше буларак, минем өчен ул мөһим түгел. Эльвина, сез реинкарнацияга ышанасызмы? Һәм менә гомумән әйткәндә, тормышның мәгънәсе нидә дип уйлыйсыз? Ой, беләсезме, дөресен әйткәндә, мин ышанам. Мин ышанам, нишләптер белмим, чөнки ничектер без барыбер әйләнеп кайтабыз шикелле бу дөньяга. Минем шуңа ышанасым килә. Бәлки мин шуңа ышанасымнан киләдер. Мин аны андый моментларда вакыт бик озак кына уйланып торам. Менә без кая барабыз икән, нәрсә буламы икән, без бу дөньядан киткәч. Аннар миңа ничектер кайбер моментларда шуны куркыныч була башлый. Уйламыйм әле бу турыда дип. Хәзерге теге уйланып утырып, хәзерге моментны итеп калдырасың бит инде, бит яшәмичә калдырасың. Тормышның мәгънәсендә яшәүнең мәгънәсе шул яшәүдә дип саныйм мин. Чөнки без күбебез бүгенге көн белән яшәбез. Күбебез булган һәм нәрсә булачак белән яшибез. Хәзерге көннең, менә хәзерге мизгелдә, менә мин сезнең белән утырам, миңа шундый рәхәт, һәм мин шушы моментны үзем аркылы үткәрергә тырышам. Хәзер менә мин сездән соң шабырга тиеш концертка. Әгәр дә мин уйлап утырсам, хәзер менә, так, вакыт ничә инде, күбрәк тизрәк җавап бирергә кирәк, чөнки концертка мин хәзерге мизгелнең рәхәтен татымас идем. Менә мин моңа дөресен әйткәндә, әле күптән түгел генә килдем. Менә телевизор караганда да, менә телевизор кабызсам да, яки өйдә булганда мәсәлән, ятып торам икән диванда,
Менә үзем ятам бит инде. Мен арыйсың бит инде ятып торыйм әле ярты сәгать дип. Уйлыйсың да ятасың. Һәм шул ятканда да эшем пуша. Ничек инде ятырга, ничек инде ятырга торып нәрсәдер эшләргә кирәк. Әрәмгә вакыт Әйе, уза ятып булмый бит инде. Ничек менә үз-үзеңә әйт иде. Сен бит үз-үзеңә әйттең 30 минут. 30 минутта бер нәрсә булмый бит. Аннары эшеңне эшләрсең. Юк, менә шунда да эшем пуша иде. Хәзер мин үзем белән сөйләшәм. Дөньяда бер нинди дә шикләр булмаса һәм кануннар булмаса, сез нинди ятсызлык эшләр идегез? Акылсызлык. Дөресен генә әйткәндә, ятсызлык түгел инде, акылсызлык. Ниндидер шундый жүләрлек дип әйтерлек. Дөресен генә әйткәндә, бер нинди кануннарга карамыйча да мин жүләрлекләр эшлим. Һәм андый бу инде ниндидер бу беләсең инде жүләрлек. Нинди генә жүләрлек эшләсәң дә, бу башка кешегә зыян китерергә тиеш түгел. Жүләрлекләр менә шундый акылсызлыклар эшләргә кирәк. Мин шулай саныйм. Чөнки бу монда да шундый ук рәхәт хисе. Менә шул ук әби ролен уйнадым мин Мәгъфүрәне мәсәлән, әйме? Бу шундый ук минем өчен жүләрлек иде. Бу ничектер менә балалык, жүләрлек кебек, әйме? Ләкин мин шундый рәхәтлек таптым. Чөнки без һәр вакыт әле сез олыгая үзегезгә шундый күп шикләр куячаксыз. Һәм ул шикләр сезне шул кадәр басып бетерәчәк. Хәтта сез менә шундый моментлар булырга мөмкин. Хәтта үз фикрегезне дә әйтә алмаячаксыз кемгәдер. Юк дип тә әйтә булырга мөмкин. Мин тегә әйтмим, һәр кеше обязательно шулай була дип. Шундый хәлгә кадәр барып җитәргә була дип әйтәсем килә. Андый вакытта менә шундый җүләрлекләр эшләргә кирәк. Үзеңә рөхсәт итәргә кирәк шундый әйберләр эшләргә. Җүләрлек бит ул беләсезме нәрсәдә? Менә киттек әле бүген. Менә машинага утырдык, киттек шунда. Әйдә барып кайтабыз. Белмим. Просто машинага утырдык, әйдә барабыз. Яки аны палаткалар алдык, киттек каядыр. Менә андый җүләрлекләр кирәк. Бары тик эшләр алдыннан уйларга кирәк. Бу акылсызлык, жүләрлек башка кешегә зыян китерәме, юкмы? Монда инде теге андый бер бу инде теге закон белән бәйле әйберләр. Монда берничек тә эшләргә ярамый. Андан соң миңа синең бик шәп могҗиза күрәсең киләме? Үзеңгә сал могҗизаны дигән. Син бер мисал бирә аласың, мәсәлән? Мин дөресен генә әйткәндә, тырышам үземә андый теге рамочный әйберләр куймаска. Үземә теге мин соңгы акчага әйбер алырга мөмкинмен үземә. Менә соңгы акчага. Илегелектән шулай. Мин мәсәлән, менә кашлыгымда күпме бар, ул акчаны берәрсенә биреп торырга мөмкинме? Алай эшләргә ярамый. Ләкин мин алай эшлим дә. Эшлим. Миңа шулай рәхәт. Аннан ышанып яшәү димәк, алга таба. Минем өчен менә материаль әйбер, ул әлбәттә теге финанс яктан акча кирәк, әлбәттә акчасы яшәп булмый. Без бит инде хау белән генә сулап яшәй алмыйм, дөрестән. Ләкин минем өчен беренче урында түгел. Менә минем мәсәлән балам, Мигел Раян ни өчен Мигел Раян турында күбрәк әйтәм. Чөнки ул сезнең возраст, сезнең яшьтә. Һәм миңа бик ошый, менә сездә яшьләрдә җиңеллек һәм иреклек. Ул минем Тарзанкадан сикерде, Сочида. Әллә нәрсә эшли ул, менә курыкмый ул, менә уйлап та тормый инде ул. Менә аның кадәр әле мин булдыра алмыйм. Бу инде минем теге безнең әзрәк яшәү рәвеше башка төрлерәк иде. Безне бары өйрәтәләр иде. Башта уйла, 7 тапкыр уйланар, 1 тапкыр кис, кеше нәрсә дип әйтер. Бездә барбер андый моментлар бар. Сез башка төрле. Сез бөтенләй башка төрле. Мин сезнең яшьлегегезгә кызыгам. Дөресен әйткәндә, минем дә шундый буласым килә сезнең кебек. Дөресен әйткәндә, монда мин сезгә ниндидер киңәшләр бирергә тиеш түгел, минем киресенчә сездән киңәш аласым килә. Чөнки Siz bizden kübrek bilesiz şekilli. Ne olsa. Urman mı, bulun mu? Bulundur. Şey mi, kofe mi?
iligrek şey idi. Meni şuna göre Tatar hatun deb yurtlar. Hozirgi vaqtda ko'proq kofe içem. Dingiz mi tog' mi? Dingiz. Салават Фатхиддинов mi Aydar G'alimov mi? Salavat. Tufli mi krossovki mi? Tufli. Afrika mı Hindistan mı? Agar da birer yıl onda yaşarga kerak bo'lsa, qaysin saylar eding? Men birisinde bo'lganim yo'q. Lekin Afrika menga qolsa, menga ko'proq qiziq bo'lar edi. Shumurt mi sirень mi? Shumurtni bek yarata men osharga. İsim Yo'q, shumurtdir, shumurt. Öğrenirge kerak bo'lsa, fransuz tili mi, italyan tili mi? İtalyan tilidir. Konsert mi, teatr mı? Sen mine o'zing konsertlar qo'yasan, o'zing narsa qo'rg'ayardisan. Men ko'proq teatr. Erta turmi, so'ng yotuvmi? Erta turib. So'ng yotirga, men vaqtida yotirga tirishim. Yaratuvmi, yaratiluvmi? Menga bu ayberning ikkisi de kerak. Lekin men yaratuvni saylar edim, chunki o'zim orqali o'tkarsam, chunki har bir ayberni yaratib ishlari kerak. Ayberni de, kishini de yaratudur. O'zingda yaratib bo'lganda yaratılırga da mümkün. Et mi, pisi mi? Etim var. Hatta benim pisim de var, etim de var, kuyalım da var. Skripka mı, fortepiano mu? Fortepiano. Paraşütten sikirme, su tübüne şumu mu? Su tübüne şumu, çünkü benim indi sertifikatım da, licenziyam da var. Şulay mı? Men diver. Mında ne zaraşlar tapşırırlar. Şulay, hatta benim biz aile bilen erim de, bolam da, şulay yok, diverler bizning licenziya var. Milyon profesiya. Şamga mı, Timir ayak mı? Timir ayak. Moskva mı, Peterburg mu? Moskva. Dertmen mi, Tuqay mı? Tuqaydır. O'tganga bir kunga qaytib keldiringmi, da kelashakka bir kunga mi? Saylov mumkinligi bo'lsa. O'tganga. Qayerga qaytarding sen, qaysi kunga, mana o'tganga? Bilasizmi, mana men qaytar edim. Bir kungina aytib bo'lmaydi. Men qaytar edim bola chog'ima. Mana men bek sog'inam, devanimni, abiyimni sog'inam. Bek mana Orshada menim Naziha abiyim marhum. Men bek yashishga olam. Mana shunday rahat choqlarim. Shunda qaytib keldiring bir kunga. Devani marhum. Mana shunday momentlarga qaytib kelar edim. Tege indir o'kinishda qolgan ayberlarim yo'q, Allohga shukr. Men shunday qanoat, men bugungi kunga mana shu qo'y vaqtda orqa burilib qarasizmi? Durs ishlaganman ekan. Durs ishlaganman. Mana молодец, bunda durs ishlaganman. Tege bir dedi mana bitga qizillik keltiradigan onday momentlar yo'q. Lekin mana sog'indira. Rahmat sana Elvina. Şınap da tapşırı başında etken, bu o'zga tapşırı buldu deb. Şınap da menimcha bek o'zga tapşırı buldu. Sen nechikdir bek oshilding. Rahmat sana shulay. Rahmat. Oshilib silashganing uchun. Menimcha yoshlarga da bek qiziq bo'ldi sening bilan. Sizga da e'tiboringiz uchun bek zo'r rahmat. Xushig'iz. Rahmat sizga. Elvina apa, yanğına tapşırу tamamlandı. Sizge tapşırу barışında nindi sırau bik ışadı? Dürüsünü aytkanda, bu sırauda tugulali, bu sizning birimlarigiz. Men hech de o'ylamagan edim. Menga siz turli obrazlar berasiz deb. Ham men endi albatta yo'qolib qolmasga tirishdim. Nechuk bor shulay bo'lib chiqdi. O'zim de xiyolanam tezroq bu tapshiriqni qarorga. Narsa bo'lib chiqqan ekan obrazlar bilan. Yaray, bek zo'r rahmat sizga. Bizga da sizning haligi obrazlarga nechik kirugiz, sizning alarni nechik boshqarugingiz bek shodi. Kengashlaringiz bizga bek foydali bo'ldi. Qo'naqa kelganingiz uchun bek zo'r rahmat. Rahmat, chaqiringiz tag'in. Sog' bo'lingiz do'stlar.